ир белән хатынның бер төбә астында тату яшәүләре гаҗәп түгел. Ничек тә килешерләр. Ә менә бер туганнарның уртак йортта берләшүе, монысыннан инде гыйбрәт алырга була. Абыйлы энеле Хисматуллиннар йортындагы уртак балконның ишекләре бер кайчан да ябылмый икән. Ишекләр һәм күңелләр шулай ачык булуның серен без бүген гаилә учагы тапшыруында барларбыз. Туганлыкның йөрәкләрне бәйләгән күзгә күренмәс җепләре ныклыгы. Серләр түгел, шушы татулыкның асылын барлау кадерлерәк. Асылы исә тамырларга тоташа. Чистай районының исеме үк якты уйларга этәрүче Гаделше авылы егетләре алар. Нигезләре үк бәрәкәтле була. Мансур абыйның әнисе, әбисе дин тыелган чорда замана җилләрен исенә дә алмый. Алар йортларына авыл картларын намазга җыялар. Җомга, ястүгә омтылган аксакалларның дугасын ишетеп буй җиткерә 5-6 яшьлек малай. Әбисенең динле булсаң югалмассың. Йортыбызның иман нуры 1900 елларда юлаучы булып кергән хаҗдан кайтучы игелекле кешенең дугасына тоташа дигән сабакны калыбына гомерлеккә уя егет. Йорттың бәрәкәте менә шул дугалы йорт, намаз укыган йорт булганга, әбинең дугалары аның безгә пример булып, нык куллы булып, ул тәрбияләде инде безне. Аның чыбыгы буталакка кыстырган иде. Ул бер вакытта да хәзерге заман жаргоны белән тигеләйде, булай да дип инде нача сүз рәхмәтләде. Бәхетегез арткыры, дәүләт сыргыры и берне чарса гәтен намасан. Аның бөтен оршуы, бөтен не шулай иде. Ачулануы да хәтта амин дигән сәгатькә туры килгән кебек. Менә ачуланулар, ниләре менә шулай амин дигән сәгатькә туры килгәндер инде. Элекке заманда бит инде канялар мужиклар булмаса да улашаларда, әти артыннан агачның җитәкчесе мен 10 яшына җиткәнче әбиздерде. Yani en birinci yoklu varlığı evrilerin değiştirip kümeş pişireydenirge. Onlardan artacağına bizge, bir duysa direk bizge de artmasını kendi evinde şolay koral oturağız indi. Onun kişisinde şunun kalınlık yadırık şeker salıp gülmegen, yanlışı gülmekte kalsa alıp yalıysın. Bulmasa indi kusaç bilen şunun kinekisi bir he. Bitirip üzerine ne bizge düşünü çıkarırlar idi. Rahmet Allah'ın rahmeti olsun. Mansur abi, manası sizin balacak xatirələri. Ayı. Özünüzün malaylar üskəndə matçada şıbıq var idi misin? Matçada şıbıq yok idi. Bizning malaylar üskəndə mana şol babaylarının, əbillərinin, endilərinin, devanilərinin duaları bilen hem de mana duydum indi Zülfüre Hanım'ın tırışlığı bilen alar mına şolay matur ettirip üstüler. Hem nindi muhitta üstün şolay bitkite indi ol. Mana men agronom olarak yerini yakşı ettirip su kalap, yerini yakşı ettirip işkertip, yakşırlık çeşmesen, işkertmesen, avuç etmesen, avrularına karşı kreşmesen, mukaşkılarına karşı kreşmesen, igen üsmeyi. Terbiye kira karıştı Zülfüre Hanım. Zülfüre Hanım, Mansur abi bitinde o künni tünge yalgap işlegen, iye koytup da kirmeyen diyen söz avul hocalığı yönelişinde işlegeç. Terbiyenin tüp dayak başı demek sizge düşken? Şulay bulayın de terbiyeliyim biz alarını elənesek kişiden artık terbiyelemedik indi olar biz etilerişten koyduk kirmeye şimdi olar bul arasına kire başlağı bilen mine buluşur katındılar. İte bile etilerişe 4 erkek kite. Kişin Ceykini 10'da 11'de koyta. Üzleri bilip üzleri nitip indi ben aşlay alanı kuşup tügül, nitip tügül. İşlerge kireyken ağlap tırmayındı bilmeyindi. Allah'ın rahmeti bilen aşlay. Olar tatuğuna birisi bile birisi sporlaşmadı, birisi bile birisi
сугышмадан инде балалар булганнар, алар Әти-әни хакы, аларның сүзе йортта канун дигән төшенчәләр улларына ана сөте белән сеңгәндер. Газизләре үзләре дә йөрәк пәрәләренең омтылышларына каршы төшми. Монысы бала хакы. Мәктәптә булган түгәрәкләргә йөрүләрен, спортка тартылуларын хуплыйлар. Башлангыч сыйныф баласына үткен кораллар белән эшләү хәтәр тыелса да, хәтта анда да улларына теләктәшлек белдерәләр. Агачтан бизәкләр ясау шөгыленә өйрәнү өчен ризалыкларын бирәләр. Авылга, әкият шәһәрчегә ясарга килделәр осталар, агач осталары. Агачка чыгып ясаучылар. Шулар янында, шул мастерскойда инде стаханада күреп кайтып инде, яни минем дә шулар янында эшлисем килә, шулар белән минем дә шулай кисәсем килә, шул кайрәнәсем килә дип әйтә инде. Ул эшчеләрне, осталарны чакырдык өебезгә кунакка, сорадык алардан малайыбызны үзенә өйрәтергә инде, эшкә өйрәтергә. Алар кулыбыздан гариза сорадылар, без үзебезнең кулыбыздан гариза бирдек, җаваплылыктан без үз истебезгә алабыз, безнең балабыз йөрсен инде, пожалуйста дип. Алар шул безнең гариза нигезендә бала маларны үзләр янына эшкә алдылар, мастерскойга йөрде, алар белән җайның җай буе, кышның кыш буе. Алар ашкы шунда кисәргә, чыгып тактага әйберләр ясарга өйрәнде, шул эшкә бирелеп китеп, уларнан соң үзебезнең тәрәзәгә, игәдең тәрәзәләренә дә тәрәзәлекләр ясады инде, ишекләргә йөзлекләр ясады. Авылдагы берничә йортка да тәрәзәлекләре ясадылар инде аның ниләр белән. Шулай кызыксынып китте. Мәктәпне бетергәнче аннан соң яңа изба салып чыктык. Ул яңа избага да шул үзенең ни буенча үзе матеттеге коралсыз ножовка кол пиласыннан үзе ножовка ясап тәрәзәлекләр ясады. Бала бит инде ул. Шуклыгы булмыйча калмагандыр инде. Ике ир туганның. Шук вакытларында ничек тыя идегез? Әтиләре дә юк, эштә. Алар шукланып, чабып, уйнап, ергә бушамадылар да. Җәйкене сигендер эшләдек, бакча, умарта, кыш көне терлек, кружокларга йөриләр, аларның уйнарга вакытлар да булмады. Теге сулы тыял көннәрендә үзем белән алып чыга идем чаңгы белән сулы тыял көннәрендә. Ике малай белән иногда инем сулда кай вакытта эләгә иде. Шулай физкультурага тартылдылар инде. Шуның беләгенә инде әгәрдәки әзрәк табигатькә чыгып, табигатьтән кечалып, хозурланып яшәргә ни истей алмасаң, ул эшләрне башкарып чыгып булмаган булыр иде. Шул ратналык энергия бирә иде ул ни. Балаларга да ул безгә дә менә шуның нин сизә идем мин. Шуңар тырыша идек инде итәргә чыгарга. Тәрбияви яктан менә бүгенге көндәге тәрбиягә караш һәм элек булган тәрбиягә караш әлбәттә бераз үзгәрде. Элек әлбәттә менә хезмәт тәрбиясе дигән әйбер бик өстен куела иде. Аллаһ рәхмәте яусын, әти-әниләргә безгә дини тәрбия бирделәр. Менә шушы ике тәрбиянең ике канаты ул балаларга иң дөрес тәрбия һәм иң дөрес насихат дип әйтер идем. Әлбәттә инде үз үрнәге белән дә ата-ана бирергә тиеш балаларга тәрбия. Безгә мин хәтерлим, әни балалар белән, без дуслар белән авылда мәктәп балалары бер тәмәк тартып кайттык. Имеш зурлар без, зур үсәбез. Әни менә сизеп алды да, бар иде хакки таягы, ул хакки таягы бит инде ул бик нык агачтан ясалган. Шуның белән яш иттереп сыртка сукты да, хәтта шул хакки таягы сынды. То есть тәрбия ул уф дип балага сүз әйтергә дә ярамый, каты берләргә ярамый дигән тәрбия ул дөрес тәрбия дип санамыйм мин, бу шәхсән үземнең фикер генә. Ул булырга тиеш аның менә шундый категоричный җирләрдә әлбәттә инде иң дөрес тәрбия кабатлап әйтәмен, дини тәрбия һәм
хезмәт тәрбиясе дип әйтер идем. Тәрбиянең шушы ике канаты балага җәмгыятьтә үз урынын табып җитлегергә, мөстәкыйль юлын булдырырга ярдәм итә. Адәм баласының туган җиргә, әйләнә-тирәдәгеләргә илтифатлы карашы формулаша. Насип булырмы дигән алдагы адымнарына, яуланасы үрләренә ниятләре тәгаенләнә. Мансур абый, менә мәгълүматларны караганнан соң һәр эшне сезнең гаиләдә, сезнең нәселдә уртага салып киңәшләшү икән башта. Әйеме? Менә улларыгызның бит инде алар хәзер тормыш иткән иратлар үзләре дә. Аларның үз фикерләре, сезнең үз фикер. Шушы фикерләр кисешкән вакытлар буламы шулай уртага салып сөйләшкәндә? Һәм кем сүзе өстен чыга? Фикерләшкәндә мин, конечно, әти белән үсмәгәч, бик алай әтиләр ничек була, анын белмисең бит инде, симмәдә ни булмагач. Безнең самый главный әбидән соң менә бу әби инде команда итте күбрәк. Фикерләр яшь вакытта алай киңәш биргәләп, киңәшкә колак салулар, тыңлыйлар инде. Но картая үзләре балик булгач, семьялы булгач, бик иске фикерләр белән яңа фикерләр бик чагышып бетми, заманнар үзгәрде, перестройка булгач. Шулай үземнең фикерне әйтәм, үзегезчә эшләгез, миннән фатиха. Ник алай итмисең, ник болай итмисең, нәрсә икән, болай икән дип спорашканыбыз булмады. Менә сүз миндә булгач инде шуклык мәсьәләсендә бер әйтеп китим әле. Марсның үзе сөйләгән шуклык буенча гына анарга мәктәптә тәрбия биргән. Ничектер турыдан гына кирим дип бер штакетник кайрылган тишектән килеп керә. Директор күрә. Ник аннан йөрисең? Ну-ка, мәктәп тирәсе зур бит инде, ничә 100 метрлап. Наказание карап чыгасың, менә шул сынган штакетникларны алыштырасың улым. Все, менә бер шундый законны әтияне тарафыннан или мәктәп тарафыннан, кемнәр уллар тарафыннан шундый кисәтү булгач, ул тормышта ялгышмаска, андый эшләрне эшләмәскә бик зур Сабак инде. Сабак буландыр дип, менә сорау биргәч, әле шуны уйлап утырам. Ата-аналар җыелышында алай әниләр әйрәмәде. Мин йөрдем, гел яхшы укыгач, мин йөрдем инде, начар укысасым бар дигән булыр идем. Так что нормально, алхамдулилlah, шулай күңел булып кайта инде. Яшүсмер чорында гына түгел, максатчанлык, тырышлык ике бер туган Марс һәм Марсель Хисматуллиннарның гомерлек юлдашы. Гыйлем һәм җәмгыять югарылыгына илтүче табигый сәләтләре һәм шушы юнәлешне үстерүдә тырышлыклары булмаса, икесе дә фән докторлары, ил көнгә игелекле шәхесләр булып танылмаслар иде. Бер артлы 2-3 югары белем параллель рәвештә дин гыйлеме хәзинәсенә дә ия ир-егетләр. Дөрес үзләре бу хакта иркенләп сөйләшүне яратмыйлар. Дәрәҗәле урыннарда эшләсәләр дә, борын чөймиләр. Марсель, безнең иҗат төркеме өчен бер түбә астында яшәгән ике бер туган бик зур ачыш булды бүген. Ничек сыйышып бетерергә икән бер түбә астына? Бу сорау теге көттермәгән сорау булды инде. Бөтен җирдә балалар мисалында китерәсем килә инде. Балалар мисалында менә өйдә тәртип булсын дисәк, балалардан инде без сорыйбыз тәртип булуны, бүлмәнең, йортның тәртиптә торуын. Мисал итеп китерәсем килә инде, шушы керәсеңдә бала янына ник бүлмәң җыймаган дип әйтәбез. Ник бүлмәң җыймаган дип әйтәбез дә, бала әйтә нәрсә ди? Бүлмәм минем җыйган ди. Нәрсә бу? Баладан тәртипне, бүлмәдә тәртипне сорар өчен һәр бер бүлмәдә торган әйберләрнең балага урынын күрсәтергә кирәк. Яшәүдә дә, тормышта да тәртип булсын өчен һәр бер шушы тормышта булган затның урыны булырга тиеш. Коръән-и Кәримнән алып әйтсәк име, Аллаһ Субхана Тәгалә шушы дөньяга адәм баласын жараткан һәм иң әввәл һәр бер затның нәрсә икәнен терминологияны биргән һәм урынын күрсәткән.
Аллаһ Субхану Тәала Коръән Кәримдә нәрсә ди? Беренче Аллаһ Тәала миңа гыйбадәт ди, ата-аналарга ихтирам ди. Һәм Аллаһ Тәала күрсәтә һәрбер затның урынын. Кемнәр алар? Ата-ана, кемнәр алар? Туганнар, кемнәр алар? Күршеләр, кемнәр алар? Җәмгыять. Җәмгыятьтәге булган барча әгъзаларның урынын күрсәтә һәм шушы урында һәрбер урынның хакы бар ди. Шушы хакларны үтәгәндә ничек иттереп бер төбә астында яшәп була дигән сорау үзе атпада. Чөнки һәрбер кеше шушы урынны белеп, шушы урынның хакын үтәргә тиеш. Бер хадистә әйтелә, әгәр теләсәгез ди гомерегез озын булуын, ризыгыгыз киң булуын, туганлык җепләрен нык тотыгыз ди. Менә шушы туганлык җепләре нык тора икән, җәмгыять, гаилә, ул җәмгыятьнең бер кичкенә генә кирпичиге, җәмгыятьтә сау-сәламәт нык була. Шуның өчен без менә шулай Аллаһ Тәала насип итте бер төбә астында торырга, шушы хакларны үтәргә тырышабыз. Әлбәттә, гел матур гына булмый инде тормыш, матур гына булмый, әмма дә ләкин бу тормыш белән генә бетми, күргән белән генә бармый. Аллаһ Тәала барсында күреп тора, белеп тора. Шуның өчен шушы хакларны үтәргә тырышсак, бар нәрсәдә тәртип була дип уйлыйм инде. Гел матур булмаган шаклар дип әйттегез бит. Менә ул вакытларда нәкъ шул хакларны искә төшереп кенә тыелып каласызмы? Безнең низакларыбыз булганы юк, әмма дә ләкин фикерләр төрле була. Сезнең хакта мәгълүматлар укыганда да бик күп әңгәмәләрдә әнигез дә, әтиегез дә әйткән, Марсель абыйсына менә абый дип бик теге хөрмәтләп, һәр вакыт ихтирамлы булып, үзгә бер ярату, үзгә бер бәйләнеш белән үсте диелгән. Абый, кем ул сезнең өчен бүген? Абый менә Казанга бит инде чыгып киттем укырга барырга. Казанга укырга барырга чыгып киттем. Абый каршы алды, абый белән без күп еллар тулай торакта яшәдек. Абый минем өчен ул локомотив дип әйтергә кирәк инде. Ул менә карлар яуды инде соңгы 3-4 көндә, карлар яуды. Шушы кар бураннардан соң юллар ябылды. Менә абый инде ул шушы юлсыз җирдән юл салып баручы. Юлны ачып баручы. Ул ачкан юлдан инде мин җиңел үтәм. Ул алдан баручы дип әйтергә кирәк. Шуның өчен ул минем тормышымда да шундый урын алып тора. Мин инде укырга да абый артыннан бардым дип әйтергә мөмкин, әмма дә ләкин абыйга кадәр әти Казан дәүләт аграр институтын тәмамлаган. Шуның өчен абый инде әти эзләреннән барган, мин абый эзләреннән барам. Шуның өчен аның артыннан бару миңа бик җайлы, күпкә җайлырак. Марсель, сезнең хакта алдан юл ярып баручы локомотив булды абый минем өчен диде. Локомотивка да бит әле ул кыен булган чаклар күп була тормыш иткәндә. Менә локомотив булырга дигән максатым булмады, ләкин туганнар хакы турындагы хадисне бит тоже әйтте улай бит. Без бөтенебез беләбез. Әгәр киң ризыклы булып, узак яшисең килсә, мул тормышта туганны җипләрен ныгытыгыз һәм ата-анагызга игелек кылыгыз дигән. Син бөтен кеше мул да яшисе килә, озак яшисе дә килә. Менә шәригатьнең канунын шул канунын үтә һәм синең бөтен эшең иншалла хайырлы була. Һәм без аның шулай икәнен үз мисалыбызда күрәбез. Һәм шуны белә торып, мин кем өчен дә локомотив булам дип түгел, Аллаһ Тәала шундый мөмкинлек биргән икән, шунардан файдаланып, күбрәк савап эшләргә һәм күбрәк кеше кулына килгән эшләргә тырыша инде. Туганнарга, менә гаиләгезгә җиңелрәк булсын дип, үзегезгә авырлык килгән чаклар күп буламы? Гаиләгә җиңеллек булсын өчен. Менә Марсельгә мәсәлән, менә аңа авырлык килмәсен дип, бәлки студент вакытта булгандыр ул.
Бәлки, мәктәпне тәмамлап чыгып кына киткән вакытларда Кем өчендер авырлык күрәм дигән сүз минем характерымда юк. Күпме кешегә изгелек эшли аласың, шуның хәле син үзеңә файда эшлисең. Менә шундый принципта безне тәрбияләделәр, һәм шундый принципны шәригатьтә бүгенге алып бара. Менә шуның өчен күпме бер миңа әйткән иде хәзрәт, раз сиңа кемдер Аллаһ Тәгалә кемнедер җибәргән икән ярдәм сорап, ул Алла бәндәсе, ул белә, син бу кешегә ярдәм итә аласың. Шуның өчен бер качанда ярдәм сорап килгән кешегә каршы килмәгез, ярдәм итәргә тырышыгыз, сез аңа ярдәм итә аласыз дигән. Һәм ярдәм итәлү ул иң беренче үзеңә файда эшләү, аның әҗер савабы Аллаһ Тәгалә сиңа күпкә артырыбрак бирә дип, менә шундыйрак тәрбия белән үстек, Аллаһка шөкер. Ярдәмчеллек буыннан буынга күчүче сыйфат. Ә буыннарны барлау гаилә өчен бер яктан четерекле, икенче яктан әле моңарчы элемтәләр югалган сыман тыелган туган тумачаны табып, аралашуны яңарту. Саваплы эш. Картая тамырлар белән кызыксынасың инде ул. Жалко сынга калабыз әле. Менә хәзер кайсы бирләрен эзлибез. Бер кемнән сорарга хуты юк. Менә шулай без сүз арасы китте дә Марс улым башлап җибәрде инде ул. Мен әйтәм, шулай дип, ул башлап җибәрде, аны җыештыручысы ботакларын җыярга кирәк. Ботак каяфракларын тизәргә кирәк. Аның ише шулай гына түгел. Һәр төптә, һәр нидә ничә анда бер дә күрмәгән, бер дә белмәгән туганнар килеп чыкты. Әлхәмдүлилләх шуңа калмады. Хәзердә менә мин аларны барлап, уже мәтәм 6нчы поколение, 5нче поколение шулай дигәч, абыз өчен туган мин әле, шулай мин мәтәм туганны җипләрмәскә, туганны җипләрсәң, җумахның ишегендә күрмәсен дигән бит. Хәдистә. Шулай итеп, әлхәмдүлилләх, ул эш бара әле. Аны дәвам итәбез. Әле ул бит минем төп баба ягыннан гына төзелгән, һәм Зөлфирәнең әтисе ягыннан әле бабалар бит әбиләр дүртәү була син ясайын. Менә һәрберсеннән мотор иттереп, учларына чыгып итеп, шулай егетләр белән, алар белән таныштырып туганнарны калдырсак яхшы булыр дип хыялланып торабыз Алла теләсә. Хисмәтуллиннарның тормыш фәлсәфәсе, фикер зирәклеге, күңелең ачыклыгы белән тыңлаганда кат-кат кире кайтып, хәтер дәфтәренә салырлык. Әмма бу әле шушы йортта гел төпле фикерләр уртаклашып, бер көйгә җайлы гына гомер итәләр дигән сүз түгел. Көйенгән чаклары да, сөенгән чаклары да җитәрлек. Җырларга да вакыт табалар. Марс әфәнде әти-әни дип атлаучы егет булса да, кай чагында Мансур агайны үз көенә җырлата. Köre salakana şişine atılır görsen iyiydi. Sevdiler bilene birge ömür geçirsen iyiydi. Уртак түбә астында яшәгән ике гаиләнең тормыш кыйссасын бер чыгарылышка гына сыйдырып бетереп булмас мөгаен. Дәвамы киләсе атнада булыр иншаллах. Үзләре зирәк тә, тыйнак табылган гаиләләрдә үскән ике туганнарның, егет-кызларның әти-әниләренең яшәү рәвешләренә карата үз фикерләре,
Кыскасы, кызып-кызып сүз алышулар, мәхәббәт бураннары дулавы, яшьләр авазы да бар бу йортта. Һәм бу уйлар өлкәннәрнеке белән туры килмәгән мизгелләрдә бихисап. Мондый чакта нәрсә эшләргә? Бәхәсләр чыккан вакытлар буламы? Хәер, бөтен кызыкларны бер юлы ачып салу кирәкмәс. Сөйләр сүзләр, мәзәк хәлләр әкренләп җиткергәндә тәме озакка сузыла.